Hayırlı gün muhterem cemaat. Cuma gününüz hayırlı amellerden gene tırsaydı. Bugün de efirde sizin bilen min Nazım Seferov bulurman. Mindigine turmuşta zarlanmış yaşay almay turgan kişilerinin bar eken görüp bilip turabız. Lakin şundaylar yenişesinde ağırlıklarını yırmaçlap bir negede bir işmişe yaşayışı fidakarlar da yeterlik. Biz bugün stüdyoga şunday batır yürekli zatlarının birisini çakırdık. Мәдинә Габдулхак кызы Маликова, күренекле татар язучысы, драматург, Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты. 1935 елның 5 августында Сарман районының Мыртыштамак авылында туа. Шушы авылда 7 еллык мәктәпне тәмамлый. 1949-59 елларда ул Минзәлә педагогика училищесында, Казан дәүләт педагогика институтында укый. Аннан соң Чаян журналында корректор, Азат Хатын журналында әдәби хезмәткәр, җаваплы сәркәтиб булып эшли. Мәдинә Маликованың әсәрләре аның 20дән артык китапларында тупланган. Ул татар әдәбиятында беренче роман язган хатын-кыз язучы, Татарстанның һәм Россиянең атказанган мәдәният хезмәткәре. Hayırlı gün Medine Hanım. İstemsiz hayırlı gün. Vakit tavıp, şimdi kızı iş üstünde vakit tavıp stüdyoya keliyor için bir zor rahmet. Ben sizge şaltıratqanda siz bakşada işlep etam deb etedirsiniz. Jir işinde eydinizmi, elle kağıt işinde eydinizmi? Yok, men bakşada kağıt işi bilen şüghüllene almayı. Jir meni üzüne tartıp ımsındırıp dura her vakit. Ondagı güller, ondagı ağaçlar, olar benim kaygırtığımını küteler. Olar zarıgıp kütüp alalar meni. Men olarni qutqararga kerak deyiş, qutqararga deyiş olarning türlü zararlı böceklerden, şiirlerden, tüplerini yumşartırga. Mine sebebi de şimdi yaşlılıkның sebebi de şimdi adır yaş kalığının sebebi. Harekette bereket deyip bizim halk dik tıranağını etmegendir. Nikolaydır o mene keşkineden, yaşten mene ol bakşanı yarattım. Bakşa bulsun mine. Şehir sizni jirden ayır almadı. Ayır almadı. Men bakşa bulsun deyip tırıştım ömrüm boyu. Yaşak demekten Medine Hanım, siz bir yaş vakittan ikinci türlü halkka ие bulgansız. İratlarga yakınlara halk deb etigindi. Училищеде вакытта шахмат белән уйнап, институтта вакытта шахмат уйнап чемпионга калып, шуннан парашютта сикереп. Бу роман язуда була бөтенесе bir халык кырылганмы? Нәрсәдән бу? Ул беләсез, мин аңладым, инде хәзер үземнең яши дигәндәй баштарак белмидем, мин ни төсле икәнемне. Хәзер аңладым, мин тынгысыз кеше икәнмен. Мин тик тора белмим, миңа ниндидер шөгыль кирәк, хәрәкәт кирәк, ниндидер яңалык кирәк. Мин күп нәрсә кызыксындыра, мин күп нәрсәне белергә телим. Менә шул тынгысызлык мине этәрде бу бүтән эшләргә. Бу журналистика дигән сүздер инде. Сез бит инде гомерегезнең зур өлешен журналистикада эшләгән кеше. Мин институт бетергәнче газетларда языша башладым. Мин татарчада, русчада языша башладым. Мен өзім русча оқидым, тарих бүлігінде. Тарих филология факультетінің тарих бүлігінде оқидым мен. Мен русчада языша едім, татарчада языша едім, екі тілде языша едім. Татар ауылында туып өскен бала болуға қарамастан. Менә ул бик қызық болды менің рус тілін үзләштерүем. Чөнки мен 14 яшыма кадәр 7 еллык мәктәпне тамамлаганча бер рус кешесе дә күрмәдем. Дөрес, безнең авыл укытучылары мине мәктәп программасын үтәп чыгарга ярдәм иттеләр, алар бик тырыштылар, бүтән укучылар. Ишендә шундый иде алар. Күрәсең, мин алар биргән билимне үзләштерергә тырышканмын. Мен училищега кергәндә русча диктантлар яздырдылар безгә. Менә шунда беренче диктантны язгач, училищеның директоры чыгып сөйләде үзенең докладында. Менә безгә үрнәк итеп, менә безгә бик яхшы студентлар килде. Менә Маликова диктантны, русча диктантны бер хатасыз язган дип минем хакта сөйләде. Шуннан соң бик озак вакытлар бит сез журналистикада эшләдегез, хәтерем ялгышмаса. Ул инде Казан дәүләт Казан педагогия институтында укыганда мен әйткәнемчә, инде алдан әйткәнемчә газеталарда языша башладым.
Аңа бик сәбәп бар иде, чөнки стипендияга гына яшәп булмый. Тормышны алып барырга кирәк. Миңа идән ярдәм итү кыен иде, анда балалар күп иде. Шуңа күрә минем тамак туймый иде, дөресен генә әйткәндә. Беренче тапкыр мин газетага мәкаләне yazım Tatarşa, Bikjanova, Asiya Bikjanova, şunda jurnalist var idi. Yaş Stalincha gazetesinde işleydi. Hazırki Tatarstan yaşları bulayın dolu mu? Hazırki Tatarstan yaşları. Şol Yaş Stalincha gazetesinde men аңа келдім, студент meni bir tanış kişi jiberdi. Мен sen Bikjanovaga бар әле дип, мен аңа келдім, мен әйтәм, миңа бер төрле эш булмас микән? Мен әйтәм, миңа стипендия генә җитми, мин эшләр идем дим. Ул әйтәм, бар син, ул минем язганымны да белми. Нәрсәдер сәләтле икәнемне дә белми. Ул мине тотты да җибәрде. Эш кушты шундаймы? Барды, Бикжановага бар әле син менә шул Яшь Сталинча газетасына. Мин келдем Бикжановага. Бикжановага нәрсәдер язарга кушты, үзебезнең студент тормышы турында. Мен язып илттем инде. Карасам, басылып чыккан. Басылып чыккан. Басылып чыккан гына түгел, миңа 25 тәңкә, хәзергә хәтта хәтерлим, 25 тәңкә гонорар бирделәр. Ул зур акча инде ул вакытта. Бик зур акча, аңа мин атна буе, бер атна буе үзебезнең студент ашханәсендә комплекслы обед диләр. Безнең вакытта бар юлай. Кешке аш комплекслы ашадым. Беләсезме, минем атна буена тамагым тойды. Шуннан соң мин бу эштән чигенмәдем. Onların şitirimler şuraya kilip çıktı. Мен Bikjanova белән бик озак эшли алмадым. Бик канәгатьләндер җиткермәгәнмендер бәлки. Нишләптер мин барып кирдем Комсомолец Татария дигән. Шул бер катта бит инде алар, әйме? Янәшә алар, янәшә. Комсомолец Татария. Комсомолец Татариядә анда яшь журналистлар эшли иде. Ул журналистлар яшьләр белән эшлиләр иде. Менә ул яшьләр студентлар инде әлбәттә, күбесе аларның университет студентлары иде. Менә шулар белән бергә миндә Мәш килеп, өйрә килеп эшли башладык. Ләкин алар арасыннан, менә университет студентлары арасыннан ни өчендер мине аерып, миңа өлкә комсомол өлкә комитетының мактау грамотасын бирделәр. Мин алдым бердән-бер. Мин аңа бераз гаҗәпләндем. Ничек миңа бирәләр? Ләкин аны миңа бирделәр, мине чакырып алып. Димәк, аерылып торгансыз шул вакытта ук, Мәдинә ханым, аерылып тормагыз. Аны мин үзем белмидем, үземнең аерылып торганымны. Аны миңа шул грамота белән әйттеләр. Димәк, сез менә шул яшь вакыттан, студент вакыттан бирле үз тамагыгызны үзегез туйдырга өйрәнгәнсез булып чыгасыз, димме? Һәм бүгенгәчә шул дәвам итә, әйме? Хәзер әлбәттә. Бит беренче роман язучы хатын-кызда татарда сез булып саналасыз. Шуны беләсезме соң? Беләм, мин аны миңа соңыннан әйттеләр. Мин роман язганда һич тә белмәйдем. Миннән алда роман язучы булмаган дип белмәйдем. Һәм мин аны алайдыр дип хәзердә ышанмыйм. Аны мин әйтәм, язучы булгандыр, басылып чыгара алмаганнардыр берәр сәбәп аркасы. Басып китап итеп, аны укучыларга җиткерә алмаганнардыр берәр җитди сәбәп аркасында дип. Чөнки хатын-кызларның, бигрәк тә татар хатын-кызларның тормышы бик авыр булган аның гомергә. Мин тарихка борылып карыйм да, безнең әбиләр ничек яшәделәр икән. Әнкәйнең тормышы инде күз алдында бик авыр иде бит. Кая анда язып утыру, роман язып утыру. Әйтелгән бит ул, сәнгать көндәшләрне яратмый. Роман язу өчен ул бит инде романга тормышны алып бару, ул романга көндәш була. Менә шул бөтен барлыгыңны романга тапшырырга кирәк. Шуның белән Димәк, сез иҗатка тапшыргансыз, бөтен гомерегезне багышлагансыз булып чыга бит инде. Шулай булып чыга. Минем бөтен бәхетем шунда, бәхетле тормышка, илнең бәхетле чорына туры килдем мин. Минем гомерем эчендә бит зур өстенә яу килмәде, зур сугышлар булмады. Яннары ачлык инде бөтенләй ачлыкны мин бик әз күрдем. Бәләкәй чагымда гына, 7-8 яшымда гына. Аннан соң ачлыкта күрмәдем мин. Ни гомер гасырга якын яшәп дигәндәй, дөресен генә әйткәндә, ачлык туклы яшәү бар иде, ул ачлык дигән сүз түгел әле.
тамақның туйып җиткермәүе ул ашлык дигән сүз түгел. Алар икесе ике нәрсә, әйме? Икесе ике нәрсә. Бераз җитмәүчелек дигән сүз ул. Мәдинә ханым, хатын-кызлар, язучы хатын-кызлар җитәрлек, хәзер инде бигрәк тә, әйме? Татарда да, руста да Дарья Донцова, Людмила Улицкая дип әйтергә яратабыз инде. Булар бик теге нидә күп тарала торган, күп яза торган кешеләр. Зифа Кадырова, үзебезнең хәзер татарда, ләкин сез алардан аерылып торасыз, миңа калса. Сезнең әсәрләрегездә киңлек бар. Индидер теге заман проблемаларын хәл итәргә маташу бар. Маташу түгел, тырышу бар. Шуны күрергә тырышу бар. Һәм аңа күз йоммыйча гына теге хатын-кыз мәхәббәте, нидер теге баналь әйберләр мәхәббәт турында гына түгел, әмма тормышның үзен бирергә тырышасыз. Сез моны махсус ишисезме, әллә журналистикадан калган гадәтме бу? Сез бит журналистикада заманында бик саллы материаллар язып, хат изеннән барып язып, әлегә дә баягы шул журналистика өлкәсендә эшләп килгән кеше. Аны әйтүе кыен инде. Нәрсә дип әйтим? Мин ул хакта язганда үзем уйламыйм әлбәттә. Ниндидер проблемаларны күтәрәм бугай мин монда, күтәрергә кирәктер дип, аны максатны мин махсус үз алдыма куймыйм. Ул үзеннән үзе шулай килеп чыга, шулай языла. Тормыш ничек булса, Тормышны шулай күрәсез. Тормыш ничек булса, яшәү ничек булса, шулай бирәсең инде, шулай язасың. Менә иң мөһиме шул, нәрсә кичерәсең, хисләрдән тора бит ул. Бит сәнгать әсәре хис. Һәм ул сез дип уйларга кирәк инде, сезнең тормышка карашыгыз, сезнең тормышка мөнәсәбәтегез дип уйларга кирәк ул китапларымы? Мәдинә ханым, аны әйтүе генә җиңел, 20-дан артык алгышсам төзәтерсез, китапның авторы бит инде сез, име? 35. Субханалла. 35. Менә хәзер 36-нчысы чыгып килә. 36-нчысы чыгып килә. Менә типографиядә бер айдан чыга ул. Менә бит, субханалла. Аны санап чыгар өчен дә күп вакыт кирәк булыр, име? Сез шуны язып кына түгел, язу бер нәрсә, име? Шуны бастырып, таратып, мин бүтән монда язучыны белмим. Зифа Кадырова бар әлбәттә, ләкин алар әйткәнчә 2 асылтагы язучылар сез. Менә мондый адамга сез беренче булып бардыгыз. Зифа Кадырова соңрак килеп кушылды бу дулкынга. Сез башладыгыз моны. Ничек җирәгегез җитте? Әлегә дә баягы шул сезнең хылкыгызмы ул? Ул беләсезме, ихтыяҗ дигән сүз. Китапны инде басып чыгарасың икән, аны бит инде сатарга кирәк. Сатылыр дип өметләнәсең, шуның өчен басып чыгарасың. Аны бит инде тик ятар өчен дип чыгармыйсың. Кайсыдыр почмакта иелеп ятсын өчен чыгармыйсың. Мин аларны сату чарасына керештем дип әйтеп инде, аның чарасына керешәсең. Китап сатучылар белән элемтәгә керәсең әлбәттә. Китап сатуы җиңел эш түгел. Китап сатучыларга, минем китап белән сәүдә итүчеләргә ихтирамым минем искиткеч зур. Аларсыз әдәбият яши алмый. Менә алар белән элемтәгә керәсең дә, китап сатучылар синең китапларыңны саталар. Менә шулай алар саталар, китапны чыгаргач, менә китап сатылгач, аның акчасы кайта. Күпмесендер ашыйсың инде үзең, үз сөннәтең өчен. Тамагыңны туйдырасың, гонорар дигән сүз була инде ул. Гонорарын аласың, гонорарыннан калган маяны икенче китап чыгару аттасың. Менә шулай бер китапны Һәм конвейер шулай бара. Конвейер шулай бара. Минем бер кайчанда китап чыгарам әле дип бурычка кергәнем булмады. Мин беренче китабымны чыгарганда гына бурычка кирдем дип әйтеп була. Таныш-белештән күпмедер 300, 500, кем күпме бирә ала, шул ваклап җыйдым да китапны акча түләп чыгардым мин. Акча түләп чыгардым да, ни гаҗәп, ул беренче китабым дип әйтсәм, мин шулай инде. Бу гасырда чыккан менә. 21-нче гасырда шулай булды. Китабым чыкты, бу нәшрият чыгармады инде аны, мин үзем акча түләп чыгардым. Чөнки нәшриятның да хәле ул чакта ни иде, мөшкил иде, авыр еллар иде ул, беренче елларны, 2001 елларны хәтерлисез. Аларга ышанып тормадым, үз акчама чыгардым мин. Ул китабым минем 3000 чыккан иде бугай. Ул 1 ел эчендә сатылып бетте. Ул миңа үземнең менә инде әйтәм бит, шул ипилек майлык булды. Аның һәм бурычларны капларга мөмкинлек туды. Бурычларны каплады. Аннан соң да бераз акча калды. Ул акчага мин яңадан китап чыгардым. Инде бурычка акча алмыйча. Конвейер башланып китте шуннан. Конвейер башланып китте. Менә ел сайын булмаса да инде мин 2 елга бер баштарак ул ел сайын иде. Ел сайын китап чыга торды.
Менә шул берсенең нәрсәсен дибәнде, берсенә кирәк кадәр акчаны туплап өлгерә идем, күпмедер кала иде. Шулай китте ул, конвейер булып. Күп булмаса да ишетергә туры килә, ират язучылардан да хәтта менә бит язам, бастырырга мөмкинлек юк дигәндә чират, монда сатылмый дип заманны гаепләп, ничектер гаепне башкалардан табып утыручы язучылар да җитәрлек. Үз мәгәрәләрендә генә язып утыручылар дип әйтәм инде. Менә бит сез язу гына түгел, язу бер нәрсә. Язуда бик зур эш бит әле. Язу кеше кабул итәрлек итеп язырга кирәк. Язучылар күбәйде, үзегез беләсез. Акча түләп чыгарыш, китап чыгарыш кешеләр дә күбәйде, анысын да күрәсездер. Ләкин алар бит әдәби әсәр янәшәсендә тора торган әсәрләр түгел күбесе. Алар менә шул минем әсәремне чыгардым, мин акча түләдем дип кенә чыгарган китаплар. Әдәби планкада киметмәскә кирәк шул вакытта, шул эшләр белән шөгыльләнгәндә. Мин беләсезме, бу мәсьәләдә фикер йөртергә бик нәрсә авырсынам дигән шикелле. Аңлап җиткермим мин. Китапның бит төрлесе бар. Аның төрлесе яши дә гомер буе. Бер мәртәбә укылып, аннары яңа куелып һәм бер кашанда куела алынмый торган китаплар да бар. Аны кат-кат укытырмыйлар бер күп китапларны. Китап бер мәртәбә укылса да, ул бик кирәк китап. Бик әйбәт, ул вазифасын үзенең үти. Аны укучылары күп булган бер мәртәбә, укыганнар, юанганнар, аның тәмен тапканнар. Ул үзенең миссиясын үтәгән шулай түгелме? Миссиясын үтәргән ул, үтәгән. Ләкин миңа яшьтән миңа әйттеләр, син Мәдинә, менә мин синең беренче китап булганмындыр инде, хәтерләмим. Ул әйтте миңа, мин синең китабыңны укып чыккан идем. Аннары бер яңадан кулына алып, яңадан укый башлаган. Аның гаепләрен тапкан. Шуннан соң миңа әйтте, Мәдинә, син кат укый торган китаплар яз диде. Бер генә мәртәбә укып чигенмәсеннәр, кат алып укый торган булсыннар дип. Мин шуннан соң моның сүзен мин күңелемә салып куйдым. Гомерем буе мин аны хәтерләм, китап язган сайын. Инде китапны кат укырлык итү өчен аны кат язарга кирәк. Мәдинә ханым, безнең тапшыруыбыз әкрен азагына якынлашып килә, кызганычка каршы. Менә шулай тиз үтә ул. Әле минем сүзләрем күп иде. Сүзләр күбәйе. Алла белсә тагын чакырыбыз, кунакка тагын чакырыбыз. Без күчәбез Марсель Пруст сорауларына сезнең белән. Әйе. Сезнең төп сыйфатыгыз? Тынгысызлык. Әйттегез бу, әйме? Иратлардагы сез югары бәяле торган сыйфатлар. Беләсезме, ират көчле булырга тиеш. Мин менә шуны таләп иткәнмен инде. Хатын-кызлардагы шундый сыйфатлар, асыл сыйфатлар. Хатын-кыз сабыр булырга тиеш. Сезнең өчен иң зур бәхет нинди? Иң зур бәхет исәнлек. Тормыш девизыгыз, Мәдинә ханым. Тормыш девизы. Шул гел хәрәкәттә булырга кирәк. Гел хәрәкәттә булырга. Амин, шулай булсын. Һәр вакытта хәрәкәттә булыгыз. Һәр вакытта шундый безне сөендереп, китаплар языгыз һәм бәрәкәтле тормыш насыйп итсен сезгә. Бик зур рәхмәт. Тормыш юллары беркайчанда да сикәлтәсез генә булмагандыр. Тормыш арбасыннан төшеп калмас өчен укудан туктамагыз дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.